Assalamu alaikum muhterem milletteşlerimiz. Halkımız kaydağına yaşasa da tuğan tilimizni, gırıf gadetlerimizni saklap kalığı için şaktı işler başkara. Alar bilen biz sizin de tanıştırıp durabız. Siz Tatarlar tapşırın karıysız bugünkü çıkarılışta. Şahıslerde şair yazıcı Rafiz Qurban. Bu işten kurup bir tane işinde cegin başkanım. Tilak bir işe geçtim, barısı da barıp çıkar. Kayaş desem de binden zararlanmıyorlar. Kazanda Arixova Zoyevadan kelgen konaklar. Россияның милли хәзинәсе дип аталган конкурс фестиваль уза. Аның 11-нчесе быел безнең бөек композиторларыбыз Нәҗип Әҗихановның 110, Рөстәм Яхинның 100 еллыгына багышлап уздырылды. Мәскәүдә Тукай иле бәйгесенә нәтиҗә ясалды. Яшь буын күбрәк татар телен киләсе буынга тапшырыр өчен өйрәнсә, инде өлкән буын күбрәк яшьлеген, балачагын искә төшерә. Mümkünlikleri şekillengen ballarının tiyatr festivali. Lakin onların mümkünlikleri şekli değil, onların politik koyarı hareketlerdeki mümkünlikleri şekli olsa, onların fantaziyaları, onların dünyaya karışları. Ул Tatar edebiyatının her türlü ülkesinde uzun sınap qarı. Balalar yazıcısından başlap dramaturg da, jırlar avtırı, tərcüməçi hem zor romanlar yazıcı bulup da tanıla. Sözümüz Rafiz Qurban turunda. Köpten Tugul Yazıcılar Birliği'nin Tukay klubunda ol özünün 65 yaşlık ömür beyramını bilgilep ötті. Edebi muzikal kişege Kırgız, Azerbaycan, Kabardı-Balkar, Başkırstan halkı vakilleri de kelgen idi. Şahıslar sahifesinde Rafiz Qurban turunda silerbiz. Уян татар, борчылмасын әле әниләр, Әминә, сөю җыры, әйтер сүзем калды йөрәктә һәм бик күп башка танылган җырлар авторы ул. Һәрберсендә тирән мәгънә. Рафиз Qurban шигырьләрендә милләт, ата-ана, туган як темалары зур урын алып тора. Халкын, чишмәләрен, авылын мактый ул. Биектау районы Кечебетаман авылында туа. Туган ягының табигате белән сокланган, аны кәгазьгә дә төшергән. Гомумән, бала чагында рәссам булырга хыялланган. Язучылык сәләте әнисеннән килгәндер мөгаен. Ул гел шигырь юллары белән сөйләшә торган булган. Şu Ali'nin defteri de var idi. Tege үзенең кыз чагында шигырьләр язган. Шулар бер дәфтәргә җыелып барган булган, Без бала чакта кеш белән ул дәфтәрне җыртып бетердек. Без аны аңламаганбыз инде чагында. Мин инде шул мәктәптә укыган чагында 9 яшьләрдә теге класс җитәкчесе Фәнзия апа Ул безгә шул балаларга битенә шигырь яздыралар. Менә шулай итеп безгә дә шигырь яздырган иде. Мин инде шунда минем язган шигырьне ул яратып инде булган бит инде бу шигырь бит инде бу шагыйрь инде шагыйрь буласың син дип шулай канатландырып шулай итеп иттем инде шигырьгә кирип иттем. Мәктәпне тәмамлауга Рафиз Qurban Казан дәүләт университетының журналистика факультетына керә. Әдәбият белән чынлап танышуы шул вакытта Әллүки әдәби түгәрәгенә йөри. 1987 елда Буран кайда йоклый дигән беренче китабы дөнья күрә. Балалар өчен 30дан артык китап чыгара. Аның шигырьләре дәреслекләргә дә кертелгән. Рафиз Qurban балалар психологиясын аңлап, билеп яза. Баллан тулык беләкләр, аклары бар, сарысы, ничек шайкен алар. Тотып карыйсы. Рафиз Qurban балалар белән үз итеп сөйләшә, куркак булмаска өнди, ятында туган телгә хөрмәт, әхлак турында сөйли. Максаты сабыйларга милли тәрбия бирү. Бу темалар аның балалар өчен язган пьесаларында да чагылыш таба. Аның әсәрләрен Кариев, Курчак театрлары, Чаллы, Әлмәт, Уфа театрлары сәхнәләштерә. Мәктәп укучылары куя. Рафиз Qurban турында тынгысыз кеше диләр, аның эшләгән урыннарын сана бетергесез. Хезмәт юлын Татарстан яшьләре газетасында башлый. Буада газетада дәвам итә. Автозаправкалар идарәсендә рәссам, аннан Татарстан радиосында, соңрак бехисап газет-журнал редакцияләрендә, Казан дәүләт Курчак театрында, Мәгариф нәшрияты, Татарстан китап нәшрияты. 2012 елдан Рафиз Qurban Татарстан язучылар берлегенең рәисе булып та тора әле. Хәзерге вакытта Казан утлары журналында проза бүлеге мөхәррире. Мин бу эштән курып бит тән эшендә җигин башкарам. Tilak bir işe geçtim, barısı da barıp çıkar. Kayaş desem de binden zararlanmıyorlar, min bu işler almaştırdım. Bir işten de teki berip çıkıp gitmedim.
Тормышны бит терелендерге кирәк, шул терелендерә. Шушкага килеп бит. Рафис, o acayip kişi, o bitinde miyan kadar reis oldu. O hatta üzerine Maktolu gramata da almalı iken şu reis olan devirde. Rafis meytem, öyle bir mizel biri gelsin ha. Fiyakar hizmet şimdi şunda. O da gerek mi ya öyle? Senin nesi gerekse, ya bir kereler barıtık nesi de gerek deyip. Senin meni şagir olarak tanıuun gerek deyip. Bundan 7 yıl ilk ул Ядуслар союзы рәисе булганда бөтен төрки дөньяһының яшь ядусларын йыгайны. Шул сакырылган кунактар арасында мин дә бар идем. Рафис айга бик рәхмәтлебез. Шулай итеп төрле республикалардан ядусларды йыйып, дуслаштырганы өчен. Унан һуң әлбәттә без Казанга яшәргә килә башладык. Безнең дуслар күбәеп китте. Аның иҗады монда кызыкканы арткандан артты. Балалар өчен дә бик яхшы әсәрләр ядап иченде. Дөйем шигъриятеле аның хуплауга лаек. Һәм Уның Башкортстан ядусларымен да дуслыгы бик нык. Заманда безнең элекке Ядуслар союзы рәисе Риф Тойгын менән алар дус булдылар. Һәм әлбәттә уларның ошо матур өлгөһе әдәбият тарафында дуслык безгә яшьләргә лә күсә. Рафис Кырбан төрки халыкларының шигырьләрен татарчага тәрҗемә итә. Якут, Балкар, Кыргыз, Чуваш, шулай ук рус, марий телләреннән тәрҗемә әсәрләре шактый. Үз вакытында кайберләрен Дуслар җыры дигән китапка да туплаган. Тугандаш халыклар исә җавап итеп аның шигырьләрен үз телендә яңгырата. Шаттыктын гүйсү келсе, жадырап өңгө чыгат, бөлмөлөргө шаттык кирсе, терезелер шарт ачылат. Рафис Кырбан туры сүзле уйлаганын кырт кисеп әйтә, 200ләнеп тормый. Бу хылкы үзенә дә авырлык китерә, ахырдан үкенгән чакларда була ди. Үзе ихлас, эшкерсез кеше ул. Яшь вакыттан иде бер күңел ярасы алган бу. Нәрсәдер бараны ул әйтеп бетерми. Аның ничектер içinde нидер менә шушы ничек күңел ята. Аның йине кылына тиргә ярамый. Ул менә сүз күтәрми, аннан соң кире кайтып төшә һәм ул аны оныта. Менә мин андый кешеләрне хөрмәт итәм. Алар белән миңа җиңел. Аның хулкы нәкъ һава торышы кебек. Аның хәтта прогнозы да туры килми. Менә безнең бит синоптиклар әйтә, иртәгә яңгыр, бусыкна буран. Аларныкы туры килергән, ләкин бер генә синоптикта Рафис Кырбанның иртәгә нинди буласын әйтә алмый. Бүген ул ашык чырайлы, икенче көнне ачулы булырга мөмкин, өченче көнне үрти торган булырга мөмкин. Бер кем уйламады. Менә ул алар шагыйре, зур прозаик булып, монументалист булыр дигән. Курбанов шушы әле ухаманда үзгәрештә. Хәтта иртәгә, менә бу аның иҗат кешесе. Иртәгә ул нинди булыр дип бер кем әйтә алмый. Һәм Рафис Кырбанов белән дус булыр өчен бик күп дусларны югалтырга кирәк. Без анда дус. Соңгы елларда Рафис Кырбан романнар язучы буларак танылды. 4 роман, 2 повесть иҗат итә. Муса Җәлил турындагы Ватан дигән, шулай ук разведчик Исхак Әхмәров турындагы романнары басылып чыккан. Гомумән шәхесләр турында язарга тырыша. Язучылар союзында эшләгән вакытта шәхесләр турында романнар язасы иде дип, язучылар президенттан ни алып, грант алып, язучыларга бер 5 язучыга акчалар алып биргән иде. Анда язылдылар да. Инде ул чагында мин дә үзем дә уйлаган идем. Мин дә теге шул гранттан файдаланып язырга дип миндә шул Җәлил турында. Минем теге анда идея минем шундый безнең теге күренекле татарларны, мәшһүр татарларны мәңгеләштерү исемнәрен халыкка кайтару. Алар бит ынтылып баралар. Әле алга табада Салих Сәйдәшев турында язылган яңа романы бар, аның безнең папкаларда ята, киләчәктә басылачак дип көтәбез, өметләнәбез. Әле моннан тышта бүген үзе әле язып ята торган романнары, хәтта Казан утларында гына түгел, менә Мәйдан журналында да аның җидегенчеләр турындагы романы чыгып килде узган елда. Бүген ул менә әйткәнемчә шул проза жанрында, роман жанрында бик иркенәеп эшли. 65 яшьлек юбилеена да томлыклар әзерләгән, шуларның берсе балаларга дигәне басылып та чыккан. Тәрҗемәләр һәм шигырь, җыр, пародия, поэмалар тупланган 2 китабы нәшриятта. Алга таба да планнар җитәрлек. Киләчәктә Солтан Габәши, Фатих Кәрим, Абдулла Алиш кебек шәхесләр турында да романнар язарга хыяллана. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан. Казан кунакларны кабул итәргә ярата. Билгеле, һәр кунакның баш калабызга килүенең үз сәбәпләре бар.
Тәүге елда Бөтен дөнья татар конгрессының Үзәк федераль бүлгесенең татар иҗтимагый оешмалары җитәкчеләре белән очрашулар узды. Мәскәү өлкәсе Орехово-Зуево шәһәрендә без бик үзенчәлекле концерт шаһитлары булдык. Анда катнашучылар Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары, Милли шура рәисе Васил Шәһрәзиев тарафыннан чакыру алды. Менә шул сәбәпле алар инде Казанда. Кичерешләре хакында Ләйсәнә Садретдинова белеште. Мәскәү өлкәсендә күп еллар татар халкының музыка сәнгате Россиянең милли хәзинәсе дип аталган конкурс-фестиваль уза. Аның 11-нчесе быел безнең бөек композиторларыбыз Нәҗип Әҗихановның 110, Рөстәм Яхинның 100 еллыгына багышлап уздырылды. Инде анда катнашкан балалар бүген Казанда. Biz алар белән беренче тапкыр үз шәһәрләре Орехово-Зуевода очрашкан идек. Чыгышларыннан таң калдык. Бу балалар төрле милләт вәкилләре, тик шундый яратып татар музыкасын, җырларын башкаралар ки, Васил Шәһрәзиев бер сүзсез аларны Казанга чакырды. Безнеке шулайдаттан бу планнарда дип билек. Мәскәү, Казан күпер бар. Шундай. А безгә инде кирәк шул кичкенә инде күпер Орехово-Зуево, Казан. Вот шул безнеке теләкләр шул дигәнгә булып чыкты. Наша миссия это здесь, чтобы еще ребята из Татарстана, из разных городов, а сегодня у нас будут наши участники именно из Татарстана нашего фестиваля, к нам присоединяться в этой концертной программе, чтобы ребят как можно больше приезжали к нам в Подмосковье. Ну и кроме того, представляете, вот кто-то из детей, может быть, с родителями бы и приехал в Казань, но приехать целым оркестром, все вместе ходить на экскурсию. И, кстати сказать, и проживание, и питание, и все экскурсии, все нам оплачивает вот Конгресс, и огромное благодарность им за это. Biz монда күрәбез, безнең татар сәнгатен, татар музыка сәнгатен без башка милләт вәкилләренә дә күрсәтәбез, үзебез һәм сокланабыз шуның белән. Шуңа күрә бу очрашуның ул әһәмияте бик зур һәм киләчәктә ул менә шундый дуслык күпере булып торсын дигән без шундый зур өметтә калабыз. Бу көнне Мәскәү өлкәсеннән килгән кунаклар янына Татарстан Республикасының Чаллы шәһәреннән дә катнашучылар килеп кушылды. Алар инде күп фестивальләрдә үз урыннарын алган. Мне очень нравятся они тем, что каждый человек здесь может проявить себя, показать, на что он способен. Здесь нет никакой конкуренции абсолютной, всегда дружелюбная атмосфера. Рәхмәтлемен дәваниме, әниемә, үземнең педагогларыма, чөнки алар булмаса, мин шундый үрләргә чыга алмас идем. Белая трость дигән фестивальдә Диана Гурцкая белән певица Алсу белән чыгыш ясау иң хәтердә калган инде, иң зур безнең үрнәгебез дип әйтергә була. Һәм дә инде шул созвездие, Урал сандугачы, город Екатеринбург тоже беренче урыннарны алган. Аларны әйтеп тә бетерерлек түгел инде, бик күп инде алар. Мәскәү өлкәсеннән килгән оркестрда уйнаучылар Полина Рудецкая белән Арсений Петрович Казан турында очып-очып сөйләделәр. Ә менә татар музыкасын нәкъ менә монда башкару аерым бер үзенчәлеккә ия диләр. Наверное, гордость берет. Вдохновительно, вдохновение какое-то есть играть тут это. Что как-то чувствуется все это на таком уровне каком-то, все это чувствуется. Даже немножечко инструменты по-другому, мне кажется, играют. Да. Моның әһәмияте бик зур. Без татарлар бөтен дөньяга сибелгәнбез. Менә бундай очрашулар кирәк дип табам мин. Рәхәтләнеп дә без менә консерваториянең ишекләре шундый иҗади эшләргә һәрвакытта ачык дип әйтәм. Бер сүзсез, Ләйсәнә Садретдинова, татарлар, Мәскәү өлкәсе Орехово-Зуево шәһәре, Казан. Хөрмәтле тамашачылар, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Мәскәүдә Тукай иле бәйгесенә нәтиҗә ясалды. Яшь буын күбрәк татар телен киләсе буынга тапшырыр өчен өйрәнсә, инде өлкән буын күбрәк яшьлеген, балачагын искә төшерә. Мөмкинлекләре чикләнгән балаларның театр фестивале.
Ләкин аларның мөмкинлекләре шикле түгел, аларның бары тик кайбер хәрәкәтләрдә генә мөмкинлекләре шикле булса, аларның фантазиялары, аларның дөньяга карашлары. Татар телен уку Мәскәүлеләр өчен тагын да җиңеләйде. Баш каланың мәдәни үзәгендә яңартылган уку бүлмәсе ачылды. Хәзер балалар да, өлкәннәр дә ана телен өйрәнү курсларына языла ала. Әлеге кабинетта укыту өчен барлык мөмкинлекләр дә тудырылган. Шушында ук Тукай иле конкурсында җиңүчеләрне бүләкләү тантанасы узды. Тулырак алдагы язмада. Чын артистларны гына шулай каршы алалардыр мөгаен. Татар мәдәни үзәгендә әлеге музыкаль әдәби кичәдә Тукай иле иҗади конкурсында җиңү яулаган яшь талантларны тәбрикләделәр. Катнашучылар конкурска бик җитди әзерләнгәннәр. Балалар шигырьләр сөйләде, җырлар башкарды, әсәрләрдән үзекләр уйналды. Барысы да чын театрдагыча булды. Костюмнар да, реквизитлар да. Мы подготовили спектакль. Это был случай в медресе. Было два типа учеников. Первый тип, 3 мальчика, это были мальчики из богатой семьи. А второй тип, я и мой коллега, это мы из бедной семьи. Несмотря на все это, мы все одинаковые. 15 яшьлек Камилә Юсупованың чыгышын карарга әти-әниләре дә килгән. Чөнки аларның гаиләсе өчен бу зур бәйрәм. Балалардан бигрәк аларның әти-әниләре ныграк дулкынланды. Стихотворение Габдуллы Тукая «Субханаллах». Я выбрала его, потому что у него довольно проникновенный смысл, оно очень интересно по своей структуре, и во многом перевод даже этого стихотворения даже невозможно осуществить на другие языки, поскольку Габдулла Тукай, то есть автор этого стихотворения, подобрал столь интересные афоризмы и обороты, что смысл можно передать только на родном татарском языке. Тукай иле конкурсын уздыруның төп максаты да шундадыр мөгаен. Конкурсны оештыручылар шагыйрыбыз Тукай иҗатына кызыксындыруны арттыру белән бергә яшьләргә кайда гына яшәүләренә карамастан туган телебезне саклауның мөһимлеген төшендерү. Мәскәүдә моны мәдәни чаралар уздыру белән генә чикләнмичә, мәгариф өлкәсендә дә алып баралар. Бер карасаң гади уку бүлмәсе, шул ук такта укучылар өчен парталар, дәреслекләр һәм башкалар. Әмма бу өр-яңа уку бүлмәсе һәм балалар өчен генә түгел, өлкәннәр өчен дә яраклы. Яшь буын күбрәк татар телен киләсе буынга тапшырыр өчен өйрәнсә, шулай ук алар аңлап музыка тыңларга телиләр, аңлап татар телендә спектакльләр карарга телиләр. Инде өлкән буын күбрәк яшьлеген, балачагын искә төшерә һәм оныклары белән татарча сөйләшергә тели. Укытучылар һәм татар мәдәни үзәге хезмәткәрләре дизайнны үзләре эшләгән. Диварлар милли костюмнар кигән өлкәннәр һәм балалар, язучылар һәм инженерлар рәсемнәре белән бизәлгән. Булардан тыш уку бүлмәләрендә җайлы кәнәфиләргә утырып китап укырга да була, төрле уеннар өчен бүлмәләр, интернет. Бер сүз белән әйткәндә, татар телен өйрәнү һәм әдәбият белән танышу төрле яшьтәге мәскәүлеләр өчен хәзер тагын да җиңеләйде. Инсаф Абдулла, Дина Газалиева, Мәскәү, татарлар. Россия халыкларының мәдәни мирасы елы кысаларында Акбарс яңарыш хәйрия фонды Кәрим Тинчурин исемендәге татар дәүләт драма һәм комедия театры белән берлектә мөмкинлекләре чикләнгән балаларның All Inclusive 5-нче Республика театр студияләре фестивален үткәрде. Ныклы гаилә федераль проекты кысаларында Татарстан Республикасы Иҗтимагый палатасы, халыкны эш белән тәэмин итү һәм социаль яклау министрлыгы, мәгариф һәм фән министрлыгы да оештыру эшләрендә катнашты. Сәнгатькә тартылып, яшәү ямен күреп, аралашып, үз-үзләренә бикләнмичә, шикле мөмкинлекләрен шиксезләндереп, безгә яшәү үрнәге күрсәтеп, тормыш итүче балалар янында безнең хәбәрчеләребез дә булып кайтты. Кайбер хәрәкәтләрдә генә мөмкинлекләре шикле булса, аларның фантазиялары, аларның дөньяга карашлары, кешеләргә карашлары, аларның михрибанлы булулары, күңелләренең киң булулары йөзләтә мәртәбә артыграк. Башка балалардан мин аларны берничә аерым күрмим. Шуңа күрә бу сабыйлар өчен дә конкурс фестивальләр үткәрү кирәклеген күптәннән Акбарс хәйрия фонды аңлап ала.
костюмнар тіктіру, сәхнә бизәлешен эшләтү, гала концертка кадәр 2 көн мастер-класслар оештыру, Казанда фестиваль кысаларында 3 көн тору һәм ашау-ичү ягында кайгырта алар. Беренче көнендә артистлар аларга сәхнә теле, сәхнә хәрәкәте, ничек итеп сәхнәдә үзләрен иркен тотарга, ничек итеп ашылырга, барлык үзенчәлекләрне, барлык серләрне аларга өйрәтәләр. Инде икенче көн режиссуры белән шөгыльләнү, менә бу фестивальдә гала концертта күрсәтеләсе спектакльләрне менә алар өстендә эшләү була. Кич белән инде балалары Казан театрларындагы спектакльләрне күрү бәхетенә ия. Атказан артистлар менә шулар белән бергә эшләгәч, балалар, аларның әти-әниләре шундый авырту балалар булса да, аларга ышанып, аларга өмет белән карап, ул балалар да Алла бирсә, зур кеше булыр дип уйлыйлар. Бик нык заниматься итәләр. Без уже беренче урыннарны алдык. Всероссийский конкурста шигырь сөйләү буенча. Хәзерге әкияттә уже катнаша. Аның өчен это мөһим, чөнки ул социализация получается. Я мечтаю быть либо артистом, певцом, потому что это мое хобби, либо радиоведущим на каком-нибудь радио, не знаю. Менә спектакльдә Коля беренче тапкыр катнаша икән, үзенчә дебют. Ладно, так и быть, пожалуй, в дом, веселее жить вдвоем. Менә Могҗиза театр студиясына Теләчедән килеп йөрүче Айрат инде сәхнәгә күп тапкыр чыгып, тамашачылар мәхәббәтен яулап өлгергән. Курыкмыйча сәхнәдән үзенең хыяллары турында сөйли безгә. Ел сайын театр коллективларының спектакльләрен карап, аларның иҗатларына бәя бирүче жюри әгъзалары да балаларның үсешен күрә. Бу фестивальгә чынлап та яратып киләләр. Алар үзләрен күрсәтергә телиләр. Сез бит аларның сәхнәгә чыккачтан үзләренең ничек янып торганнарын үзегездә күреп торасыз. Алар шушында килеп, үзләренең шушы мөмкинлекләреннән чыгып, зур эшләрен күрсәтә. Менә ул балаларга бик зур бәйрәм бу, елда уза торган зур бәйрәм. Шуңа күрә без кунакчыл хуҗалар булып каршы алабыз инде шуларны. Анда тәрбиячеләрдән тора. Алар материал сайлыйлар, спектакльләр әзерлиләр үзләре инде. Аларга да зур түбәнчелек белән баш иябез. Аларга да зур рәхмәт әйтергә кирәк. Бүген һәрбер баланың әтисе-әнисе менән монда килде. Әтиләрдән, әниләрдән башка шундый фестивальгә килә дә алмасыйк. Ул балалар белән тәрбиячегә генә узып булмый. Театр аркасында дөнья күрәләр, кешеләр белән аралашалар, үз-үзләрен күрсәтәләр. Син шуны театрга йөриш? Мига Амеша. Шима, а син кем? Тышкан? Мышка? Не говорю. Yes. А ты давно ходишь в театр? Да. Да? Тебе нравится? Да. А кем больше нравится играть? С медведем. Медведем нравится? Да. А покажи, как медведь рычит. Ой, молодец. Балаларга яшәүгә өмет бирергә тырышкан барча кешеләргә дә бу урында олуг рәхмәтебезне белдерәбез. Чөнки әлеге сабыйларны башка кешеләр арасында тигез хукукларда яшәтү, ул сәламәт җәмгыять тудыруга бер зур адым. Зөһрә Фатыйхова, Татарлар, Казан. Бүгенге менә шулар мөхтәрәм милләттәшләр. Татарлар тапшыру һәр вакыт сәяхәттә әле алда күп ачылмаган төбәкләр һәм шәхесләр бар. Сез дә үзегездәге хәбәрләрне безгә җиткерә аласыз. Адресыбыз экранда. Изге гамәлләр кылып, татар булуыбыз белән горурланып яшик. Сау булыгыз.